Сәлем, дусларым. Мин авылга кайтып җиттем. Әбием ананасны кабыгыннан чистартты, телемнәргә кисеп куйды. Менә. Ананас. Бигрәк хуш исле, тәмле син. Алтын кебек сары син. Авылда минем бик якын дустым Робот яши. Робит! Сәлем, дустым! Сәлем, Рамай. Мин сине күрүемә бик шат. Мин дә сине бик тә сагындым. Соңгы сөйләшүдә син матур бию өйрәндем дигән идең. Әйдә, биеп күрсәт әле. Әйдә, биеп күрсәтәм. Дусларым, пока-пока.